Хайырлы күн жамағат, мына бүгін 27 март 2020 жыл. Тарих болып қалар енді бұл видео язмалар біздің. Шошында көрінішлер бүгін. Бургер Кингқа кіріп, капучино кофе салып, рахатланып шулай кофе ішіп шығарға яратам мен. Но кисетіп қоялар. Вирус белән бәйле шошындай шаралар. Уна әзрәк урыннарны киметмәкче булалар. Киметеп шулай кисетеп куялар. Әлбәттә, күңелле күренеш түгел инде бу. Зал буенча карасаң, бөтен җирдә шулай урыннарны бәйләп куйганнар. Калган вакытларны шулай исән-сау гына үткәрәсе идем дә, конечно. Хау хәтерсез, һәр кеше исән-сау калсын иде. Шушы чирләр кызулар килеп җиткәнче үтеп китсен иде. Без инде искә алырлык кына булсын иде шушындай хәлләр. Ярар, алга таба барабыз. Эшне бетерәбез дә хәзер китәбез.